Сәлем достар, сіздің біле қабаттан мен Елназ Қызықмызық һәм инде біздің шираттағы шығарылыш. Достар, енді сіз видеоның исеменнән күреп аңлагансыздыр, әлеге шығарылыш ВКонтактеда тіркелу, ягъни регистрация өткән топ 10 иң популяр татар фамилиясына багышланган. Әгәр дә инде сезнең фамилиягыз бу топка эләккән икән, димәк сез красавчик. Әгәр дә инде эләкмәгән икән, сез шулай ук красавчик, ләкин инде фамилиягызны таныту үстендә эшләргә кирәк. Ничек икәнен мин аңлатып китмәсәм дә, сез үзегез дә бик яхшы беләсездер. Достлар, инде фамилияларны әйтә башлаганчы, инде сезгә бер кызык мем, ягъни кызык фото күрсәтеп үтәсем килә. Инде бу как татарның фамилия давали, ягъни татарларга ничек фамилия биргәннәр дигән мем. Мин моны инде кайчандыр ВКонтакте сәхифәсенә куйган идем, фото итеп ясап, һәм инде ул бөтен интернет буенча таралды, шуңа күрә карап үтегез. Ярый достлар, сезнең вакытыгызда, минем вакытымны да озакка сузмыйча, санларга күчик. Достлар, безнең 10-нчы урында Вәлиев фамилиясе. Мин әлеге фамилияны, әлеге исемне анекдотларда, мәзәкләрдә генә кулланалар дип уйлыйдым. Ялгышканмын икән, минем инде кызганычка каршы әлеге фамилияны йөртүче бер генә танышым да юк. Тик ВКонтактеда Казан буенча әлеге фамилия астында 5900-дән артык кеше теркәлгән. Ә барлыгы бергә 79000-дән артык кеше. Безнең 9-нчы урында Сабировлар. Алар Валиевларны 1000 кешегә генә узып, 6900 кеше. 8-нче урында безнең Хасановлар фамилиясе. Казан буенча әлеге фамилия астында ВКонтактеда 7000-дән артык кеше теркәлгән. Ә бөтен ВКонтакте буенча карасак, барлыгы 130,000-дән артык кеше. Дуслар, бу бит әле безнең топның башыгына, дөресрәге ахыры. Без бит топны ахырдан башлыйбыз. Ахырдан башлыйбыз. Ахырдан башлыйбыз. Ахырдан башлыйбыз. Ахырдан башлыйбыз. 7-нче урын минем яраткан саным астында, минем фамилиям булса, ягъни Габидуллин фамилиясе булса, мин бик сөйнер идем. Тик юк, кызганычка каршы безнең 7-нче урында Ибрагимовлар. Алар Казан буенча ВКонтактеда 7400-дән артык кеше теркәлгән. Ә барысы бергә 240,000-дән артык кулланучы бар. Бу минемчә иң популяр татар фамилияләреннән берседер. 6-нчы урында Ибрагимовларны әз генә узып, 7500 кеше белән безнең Кәримовлар. Безнең инде рейтингка эләккән 5 фамилия билгеле һәм тагын 5-сен беләсе калды. 5-сен беләсе калды. 5-сен беләсе калды. Бишлекне безнең Закировлар фамилиясе ашып җибәрә. Алар безнең Казан буенча ВКонтактеда 8600-дән артык кеше теркәлгән. Ә барысы бергә Закировлар безнең ВКонтакте челтәрендә 80,000-дән артык кеше утыра. Сине битем инеме бергенә. 4-нче урында безнең иң танылган татар хоккейчысының адашлары Данис Зариповның фамилиядашлары Зариповлар. Алар Казан буенча 8700-дән артык кеше, ә барысы бергә 67000-дән артык кеше утыра бу фамилия астында. Дуслар, инде безнең эшлекне билгеләр вакыт җитте. Минем фамилиям әле һаман да чыкмый. Габидуллиннар, әйдәгез, бүгенге көннән башлап бөтен әтиләребезне, әниләребезне, әбиләребезне, бабайларыбызны, улларыбызны, кызларыбызны, сеңелләребезне, апайларыбызны, абыйларыбызны барысында ВКонтактеда теркибез, ягъни регистрация үткәрәбез. Безнең фамилияны инде әйдәгез күтәрергә кирәк. Хайруллиннар фамилиясе белән эшлекне ачып җибәрәбез. ВКонтактеда безнең барлыгы 50,000-дән артык кеше Хайруллинар фамилиясе астында теркәлгән. Ә Казан буенча 8700-дән артык кеше. Икенче урында безнең Шакировлар фамилиясе. Бу инде чынлыкта да бик популяр фамилия, аеруча безнең Кукмара районында, бөтен Кукмарада кем белән танышсам да, алар Шакиров булып чыгалар. Инде Казан буенча Шакиров фамилиясе астында безнең 9000-дән артык язылучы теркәлгән. Дуслар, инде беренче урынны билгеләр вакыт җитте. Сез ничек уйлыйсыз? Кем икән безнең беренче урында? Казан буенча теркәлгән фамилияләр арасында иң популяр татар фамилиясе кем икән? Әйдәгез, үзегезнең фаразларыгызны комментарийга языгыз әле. Сезгә бераз булышып җибәрәм. Әлеге фамилияны иң танылган татар теннисисты йөртә. Шулай ук аның сеңлесе инде 16 яшендә үк Евровидениедә Россия данын яклап, икенче урынны алган җырчы, бик танылган җырчы Бөгелмә кызы. Инде барыгыз да белгәндер, әйтим.
Сафин фамилиясы біздің бірінші орында. Қазан бойынша ВКонтактеда Сафин фамилиясы астында 11300-ден артық жазылушы тіркелген. Барысы бірге 90 мыңнан артық кіші. Достар, енді Қазан бойынша Габидуллин фамилиясы астында тіркелген кішілерінің санында миша қала алмайым. Енді біз әліге бары тек 900 кіші екен. Һәм енді мен бірінші елдан енеден топ түзешекмін. Һәм енді біз ол вақытта 10-лыққа кіріп үзіп шанып қалам. Әйдәгіз Габидуллиннар, алға. Достар, шуның белән безнең әлеге чыгарылыш тамам. Алда чыккан видеоны, ягъни бер атналык чыккан видеоны безнең ВКонтакте шелтәрендә барлыгы 55 меңнән артык кеше карады. Әле бер генә атна булса да. Инде бик зур рәхмәт сезгә лайклар куйганыгыз өчен, комментарийлар язган өчен, критикларыгызны язган өчен. Мин инде барсын да карап укып бардым. Киләсе очрашларга кадәр әлегә сау булып торыгыз. Пока-пока.